Сәлем қадірлі достар. Исәнмісіз, хөрмәтле иҗат сөюче тамашачыларыбыз. Янәдән йолдызлык мизгелләре тапшыруы сезне телеэкраннар каршында сәламлый. Һәм без үз тапшыруыбызны башлыйбыз. Иҗат сәнгатькә булган мәхәббәт янәдән безне дуслар җир дөньясы буйлап сәяхәткә чакыра. Һәм без бүген Яңа Шишмә районында туктап калабыз. Анда инде безне бик теләп Родничок вокаль ансамбле көтә. Родничок вокаль ансамбле күп еллар дәвамында Созвездие йолдызлык фестивалендә катнаша. Һәм әйтергә кирәк, нәтиҗәләре дә бик югары. Вокаль ансамбле белән күп еллар дәвамында идарә итүче, җитәкләп алып баручы, ул инде аларның алмашсыз җитәкчесе Любовь Николаевна Коновалова-Мызманян. Әйдәгез без гадәти рәвештә аның белән бүген элемтәгә керик. Һәм ансамбль турында, һәм инде аның турында да толырак мәгълүмат туплыйк. Шалтыратабыз. Любовь Николаевна, исәнмесез? Сезне йолдызлык мизгелләре тапшыруы бурчый, һәм инде... Сәлем, Марина. Йолдызчыкларга сәлем, һәм тамашачыларга да. Любовь Николаевна, без сезне тапшыруыбызда күрү безгә бик шат, әлбәттә, безнең белән элемтәгә кергәнегез өчен дә бик зур рәхмәт. Беренче сорау, безне, тамашачыларны үзегез белән бераз якынрак таныштырыгыз әле, зинһар. Ничек сез иҗат юлына бастыгыз? Тумышым белән мин авылдан, бик матур исемле Шоморт бистәсе авылыннан, Яңа Шишмә районы, Татарстан Республикасы. Иҗат белән минем бөтен тормышым бәйле, минем бала чагым. Җырга мәхәббәт миңа ана сөте белән керде. Безнең нәселдә хатын-кызлар, әбиләр, дәү-әбиләр, аларның бер туган апалары, сеңелләре җырчылар. Әнием җырлый. Хәзерге көндә дә ул авыл мәдәният йортында Рябинушка халык ансамбле белән идарә итә. Мин бала чагымда бистәнең, районыбызның шулай ук төрле бәйрәмнәрендә катнаша идем. Мәктәпне тәмамлагач, Алабуганың сәнгать көллиятендә белем аласымны төгәл белдем. Көллиятнең хор бүлеген инде тәмамлагач, мин кире районга әйләнеп кайттым һәм район мәдәният йортында эшли башладым. Бер елдан соң сәнгать мәктәбенә күчендем. Анда мин хор укытучысы булып эшли башладым. Бала чакта мин педагог, укытучы булырга, балалар белән эшләргә хыялланмадым. Гел кире кага идем ул уйларны. Минем артист буласым килә иде. Һәрбер бала чактан сәхнәдә җырлаучы кыз баланыкы кебек. Сәнгать мәктәбендә эшли башлагач, мин аны РДКдагы эш белән чагыштырдым. Һәм инде мәктәптә балалар белән шөгыльләнү минем өчен бик якын икәнен аңладым. Белемне, иҗатка, җырга булган мәхәббәтне яшь буынга сеңдерү минем күңелемә якын. Ул мине сөендерә. Минемчә, педагог булу бик куанычлы. Седыми курить.
pedagog buldunuz. Emindim ne pedagog hünərində əlbəttə ağırlıqlar vardır. Uzgan topşurularda pedagoglar şunun turunda söyledi. Həmində mənə sizin fikrinizni biləsi ki, nindi ağırlıqlar bilan uçraşasınız, həmində şu ağırlıqlar nindi yaxşı mizgillər bilan almaşınıb bara. Menimчә, авырлык без pedagoglar өчен ул бер материаль яктан. Чөнки музыкаль номер өчен матур костюмнар кирәк, яхшы фонограммалар. Бу бик кыйммәт. Әтиәниләр өчен дә, музыкаль мәктәпләр өчен дә бик авыр. Шуңа күрә проблема бар. Ул материаль яктан. Тик шулай да шунысы куандыра. Тормышта яхшы, мәрхәмәтле кешеләр очрый. Алар инде ярдәм итәргә тырыша. Аларга шуның өчен зур рәхмәт. Смеясь и грустя, семь счастливых нот. Если все провода телефонные и электрические провода, а также троллейбусные и трамвайные 100 тысяч струн заменили тогда город оркестр высокофантастический, где дирижер. Музыка, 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 7 и 9 телефон. 7 минут, словно 7 дней. Малое число. Чтобы производство на каждого жителя выросло за год в 1000 раз, чтоб каждый парень влюбленных мелодий мир ведь добрее, где каждый поет. Музыка, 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 7 и 9 минут, 7 минут, словно 7 дней. Малое число, но ведь музыкой всей ведает оно. 7 минут вроде пустя, а весь мир поет. И смеясь, и грустя, 7 счастливых нот, 7 счастливых нот, 7 счастливых нот. Любовь Николаевна, әмінә Родничок вокаль ансамблі турында бірнеше сөз әйтеп үттім мен тапшыру башында. Ничек барлыкка килде бу ансамбль? Һәм инде әлбәттә шөгыльләнү процессы ничек бара? Күпме балалар шөгыльләнә? Ансамбль турында сөйләп бирегез әле безгә. Вокаль ансамбльне оештыру идеясы 2011 елда килде. Һәм инде 2012 елның язында без үз көчебезне Чистай шәһәрендә үтүче Поющий соловей конкурсында сынап карадык. Анда без беренче дәрәҗәле лауреат исеменә лаек булдык. Менә шулай Родничок вокаль ансамбле үзе турында белдерде. Ансамбльгә аерым сайлап алу бездә юк. Бар теләүчеләр шөгыльләнә ала. Безнең сәнгать мәктәбенә җыр бүлегенә килүчеләр. Алар инде вокаль ансамбле составына керәләр. Малайлар да, кызлар да. Алар Яңа Чишмә балалары һәм тирә-юньдәге авыллардан. Таким
созвездие йылдызлык тапшыруы, йылдызлык мизгилләре тапшыруына хас булган сорау. Әлбәттә, созвездие йылдызлык хәрәкәте белән бәйле ул сораулар. Сез ансамбль белән созвездие йылдызлык хәрәкәте белән беренче очрашуыгызны хәтерлисезме? Кайчан иде ул? Сначала участвовали только Башта айрым солистлар мои катнашты. солисты, а Ә первое вокаль выступление ансамбль белән беренче вокального ансамбля катнашу это 2015 2015 елда булды. год. Ул юбилей елы юбилейный, иде. посвященный победе, Бөек Ватан Великой сугышына багышланган иде Отечественной фестиваль. войне. Мы Һәм исполнили без песню «Спасибо вам, солдаты» җырын прошли первый башкардык. тур, Беренче второй тур турны мы не прошли. уздык. Ну, а уже в Икенчесендә 2016 үтмәдек. году Ә инде Вокальный ансамбль 2016 елда Родничок вокаль ансамбле участвует в «Пирамидада» гала-концерте «Самое главное «Пирамиде» быть с песней человеком» «Самое җырын главное башкарып быть гала человеком». концертта катнаша. Нам от самого порога жизнь раскинула пути. Выбирай свою дорогу и по ней смелее иди. Пусть к тебе придет удача, если честно ты прожил. Пусть судьба тебе назначит то, чего ты заслужил. Только помни, в грохоте ритме века самое главное в жизни профессия быть человеком. Только помни, в грохоте ритме века самое главное в жизни профессия быть человеком. В жизни прожитой дороги очень уж порой крутые. Мы к себе бываем строги, за собой же мосты. Ненавидим мы и любим, разрушаем и творим. И в жару, и в холод лютый мы друг другу говорим. Только помни, в грохоте ритме века самое главное в жизни профессия быть человеком. Только помни, в грохоте ритме века самое главное в жизни профессия быть человеком. Пусть к тебе придет удача, если честно ты прожил. Пусть судьба тебе назначит то, чего ты заслужил. Только помни, в грохоте ритме века самое главное в жизни профессия быть человеком. Только помни, в грохоте ритме века самое главное в жизни профессия быть человеком. Самое главное в жизни профессия быть человеком. Һәм инде созвездие йылдызлык хәрәкәте белән бәйле йылдызлык мизгилләре тапшыруының топ булган соравы дип әйтсәм дә була. Иң якты мизгел. Йылдызлык хәрәкәте белән бәйле иң якты мизгел сезнең өчен ул нинди? Созвездие йылдызлык фестивалендә катнашу үзе бер иң якты мизгел. Һәрбер баланың, әти-әнинең, педагогның тормышында. Родничок вокаль ансамбле өчен иң якты мизгелләр ул җиңүләр. Әлбәттә җиңүләр. Гала концертларда катнашулар. Иң беренче җиңүләр ул 2016 елда иде. Соңыннан инде Кырымга бару һәм иң югары бүләк 2020 ел. Родничок вокаль ансамбле беренче урынга лаек булды. Ә бу әлбәттә куаныч, шатлык. Бу балаларның, әти-әниләрнең минем иң югары теләгемнең чынга ашуы.
вечером в самоваре гранатовый боевой за весну врагов ошпарит кипяточек огневой. Эх, ой, горяч тебе кипяточек, самовар, самопал, дружочек, выше жаром небывалым самовары, самопалы, вот так самовары. Эх, выше жаром небывалым самовары, самопалы, вот так самовары. Подается чай с припаркой и горячим леденцом. Самовары тульской марки пышут жаром и свинцом. Свору Гитлера на славу угостили мы чайком. До костей его ораву напоили кипятком. Ой, горяч тебе кипяточек, самовар, самопал, дружочек, пышут жаром небывалым самовары, самопалы, вот так самовары. Пышут жаром небывалым самовары, самопалы, вот так самовары. Пышут жаром небывалым самовары, самопалы, вот так самовары. Любовь Николаевна, менә аралашу вакытында тагын бер сорау уйма килде. Яңа Шишмә районына ул мәркәзебез Казаннан ерак урнашкан. Һәм гел башкалага килеп йөрү бәлки ул бик уңайлы түгелдер. Менә иҗатның үсеше берәр авырлыклар тоямы шул Казаннан ерак булудан? Ничегрәк? Мастер-класслар алу бәлки ул читендер. Теге бүтән төркемнәр белән ярыша торган продукт барлыкка китерү, анысы да авырлыклар тоядыр. Нәрсә әйтә аласыз моның турында? Районыбызның кечкенә булуы һәм мәркәзебездән ерак урнашуы минемчә иҗатның үсешенә бернинди йогынты ясамый. Чөнки минем педагогым әйткәнчә, чын сәләт ул җирдән туа. Ә безнең балалар шәһәр балаларына караганда җиргә якынрак. Шуңа күрә бездә сәләтле балалар да, кешеләр дә шактый. Эшләп була, теләк кенә булсын иде. Ә ярышырлык продукт турында сүз алып барганда, мин андый мәсьәлә куймыйм. Кем беләндер ярышу мәсьәләсен. Минем төп максатым бик яхшы сыйфатлы, матур иҗади номерлар булдыру. Тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә һәм инде шулай ук гадәти рәвештә тапшыруыбызның төп герое, кунагы
тамашачыларга, катнашучыларга, тиенилерге, җитәкчеләргә теләкләр юлый. Рәхим итегез. У нас есть прекрасная возможность Бездә музыкаль иҗат аша, тегайрәге җыр аша киләчәк буынны тәрбияләү мөмкинлеге бар. Аларда туган илгә мәхәббәт, өлкәннәргә, нәселебезнең тарихына хөрмәт, мәрхәмәтлек, мәхәббәт, хөрмәт, батырлык, шәфкатьлек сыйфатларын тәрбияләү максаты бар һәм мөмкинлеге бар. Созвездие йолдызлык хәрәкәте безгә бу мөмкинлекне бирә. Шуңа күрә Дмитрий Туманов оештыручылар алдында без башыбызны иябез. Бик рәхмәтле аларга. Созвездие йолдызлык фестиваленә озын гомер, чәчәк атуын телибез. Балаларга, әти-әниләргә, педагогларга әлбәттә тынычлык, игелек һәм сәламәтлек телисем килә. Пойду на лужок, где мой миленький дружок. Ой, ты, гармошка, сыграй еще немножко. Веселое утро встречай. Ой, ты, гармошка, сыграй еще немножко. Веселое утро встречай. Простор голубой над моей головой, счастье большое, село мое родное, тебе свои песни поем. Счастье большое, село мое родное, тебе свои песни поем. Гармонист, гармонист, ты домой не торопись, не жали гармошки, расходились ножки, сыграй для меня, для одной. Не жали гармошки, расходились ножки, сыграй для меня, для одной. Эх, лес да река, да зеленые луга, зори золотые, колосья налитые, привольные наши края. Зори золотые, колосья налитые, привольные наши края. Зори золотые, колосья налитые, привольные наши края. Менә шулай итеп, кадерле дуслар, чираттагы тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Алда безне яңа тапшырулар көтә. Әлбәттә, яңа очрашулар, яңа кызыклы мәгълүматлар. Шуңа күрә сез дә, дуслар, үзегезне саклап, исән-имин калып, безнең очрашуны көтеп калыгыз. Ә без сезнең белән саулашабыз. Пока-пока.